Мен Зарина Хасаншина. Инде әле күпләрегезгә танышта түгелдер, я бәлки инде кайберләрегез белеп тә киләдер. Үзем турында инде яңа менә үз адымнарын, беренче адымнарын татар сәхнәсенә басып килүче җырчы дип әйтә алам. Репертуарымда да халык җырлары күбрәк, ләкин аларга карамастан әле үзебезнең инде махсус композитор җырлары да күп. Ләкин барыбыз өстенлекне инде татар халык җырларына бирәм. Дөресен генә әйткәндә, чит төбәкләрдә яшәгән халык, алар ничектер милләтне, менә бөтен телне, татар телен, бөтен шуның белән бәйле нәрсәләрне алар белән шулай учтан атып торган кебек тотып торалар, кадерләп тоталар. Бәлки калыр кайбер җырлар, ләкин күбесе дип уйламыйм, чөнки элек ничектер җырлар да әзрәк булган микән соң, или аларны җырлаучылар әзрәк булганмы. Алар теге инде ничектер колактап менә ятып калганнар. Алар сеңдерелгәннәр безнең колакка. Без аларны сүзләрен белмәсәк тә, аларның көйләре ничектер инде таныш җыр кебек безгә. Менә хәзерге мин булай мәсьәлә иттереп карасаң да, үзенең бала чактагы җырларны, бабса җырларны, мин аларны исемә төшерәм. Бер-ике өчне генә әйтә алам. Хәният Фәрхи, Зәйнәп Салават абый җырлары. Бөтен вакыт шул күбрәк интернетта китә. Бер яктан ул әйбәттер, икенче яктан начар, чөнки сәламәтлеккә дә начардыр, күзгә. Икенче яктан бөтен вакытыңны ала. Без аны аңлап кына бетермибез, һаман да карыйсы килә, беләсе килә. Ничектер бәләкәй чакта менә беренче каналларны карыйсың, бөтенләй урыс каналларын, анда җырчылар җырлый. Мен әйтәм, теге авыл кызы булгач чыга алмамын дип, шу сәхнәләргә теге керә алмамын дип дигән уй булды. Ләкин ул да бетте. Хәзер мин киресенчә горурланам. Мин авыл кызы булуыма горурланам. Татар телен белүемә горурланам. Әлбәттә инде хәзер теләсәң дә теләмәсәң дә урысчалы, татарчалы сөйләшү китә инде.